бәйләде. Яғни мында бик мухим жамаат, бик мухим. Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үзенә ингән, аңа ингән бит, әйме? Аңа ингән килеш Кур'ан-ы Кәримне ул белә, ул ничек ингән, әйме? Кем менә шулай укырга тели ди, аның кебек укысын ди. Абдуллах ибн Масуд кебек укысын ди, шулай булачак. Абдуллах ибн Масуд буларны күреп, күз алдына китерегез, фақир бер бала әйме? Мондай халява әйме? Сөтне эчеп була. Өйрәт миңа шушы сүзләрне, кулларын үбә-үбә шушы сүзләрне миңа өйрәт әле ди. Аңны халал икәнлеген аңны. Хөрмәтле дин кардәшләрем, хөрмәтле мусульманнар, Альхамдулиллах, альхамдулиллах, альхамдулиллах. Аллаһка мең шөкер булсын, миллион шөкер булсын, без сезнең белән мусульманнар. Безнең тормышыбыз шушы исламга килгән вакытта без сезнең белән исламга килү белән бөтен тормыш икегә аерылып китте. Исламга кадәр һәм исламнан соң. Инде әлбәттә кемдер балачактан исламда, Аллаһның рәхмәте белән. Ләкин без инде олы кешеләр монда күбез, безнең бер шур булган исламга кадәр һәм исламнан соң. Һәм бу ике шур капма каршы. Бер-берсенә ышамаган, әйме? Һәм менә бу үзгәреш әлбәттә ислам белән килә. Безнең тормышыбыз ислам белән үзгәрде, Аллаһның рәхмәте белән. Ислам дине кешенең тормышын үзгәртә. Бүген иншалла без тагын да күбрәк ничек үзгәртергә мөмкин? Кешеләрнең тормышларына нинди йогынты, нинди тәэсир ясарга мөмкин ислам дине? Бүген иншалла карарбыз. Абдуллах ибн Масуд исемле сахаба радиаллаху анху тормышы үрнәгендә. Абдуллах ибн Масуд инде исламны кабул иткәнчә кадәр аның исеме дә хәтта булган Ибн Уммул Абд. Кылның әнисенең малае. Исеме шундый булган. Исеме түгел инде. Кушаматы. Һәм ул булган көтүче, көчсез бер гаиләдән бер бәләкәй генә көчсез малай иде. Һәм аннан соң үзенең тормыш ахырында Куфаның иң зур галимнәреннән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның сахабаларыннан радиаллаху анху булган. Һәм безнең Ханафи мәзһәбе нигезләнә шушы Абдуллах ибн Масудның белемнәренә. Ягъни ул Куфада, Абдуллах ибн Масуд Куфада яшәп үзенең шәкертләрен калдыра, шушы шәкертләрдән килеп чыга Ханафи мәзһәбе. Ягъни шундый зур дәрәҗәгә ирешә Абдуллах ибн Масуд. Тормыш юлы ислам белән үзгәрде җәмәгать. Абдуллах ибн Масуд Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям белән таныша. Инде Мәккә бәләкәй булса да барыбер кешеләр бер-берсен кайберләр белмәгәннәр. Һәм Абдуллах ибн Масуд бигрәк тә көтүче булып, кайдыр шәһәр читендә җиреп, бала булып, әйме. Шушы көннәрдән бер көндә күрә ике ират килә. Бик матурлар, аны янына киләләр дә сорыйлар: "Эй малай ди, синең бу көтүеңнән безгә сарыкларның сөтен бирсәң иде, эчсәк идек, бик каты сусадык." Шушы бала әйтә: "Бирмим ди. Мөмкин түгел. Бу сарыклар минеке түгел. Мин аларны көтәм генә. Миңа тапшырдылар, әманәт буларак мин аларның сөтләрен сезгә тапшыра алмыйм, булмас." Шушы ике кеше, берсе Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям, берсе Абу Бакр радиаллаху ан, моны ишетеп җылмайдылар. Машаллаһ ди. Нинди бала. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям сорый: "Бармы синең шушы сарыклар арасында әле сөт бирү вакытына ирешмәгән, ягъни әле имиләре үсмәгән, шундый сарык бармы?" "Бар ди, ана." "Бар ди." Сорады: "Бар, бар, менә ди." Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям янына килә дә, кулын сузып имиенә "Бисмиллаһир-рахманир-рахим" дип әйтә дә, һәм шушы ими кабара башлады. Абдуллах ибн Масуд үзе сөйли моны. Кабара башлады, аптырады, һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям шушы сарыкны савып, сөтне үзе эчте, Абу Бакр радиаллаху анху ишертте, һәм Абдуллах ибн Масудка ишертте. Фақир балага ишертте дә, булар бөтенесе эчкәч, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям "Умсук" ябыл кире әйтте дә, һәм кәҗәнең сарыкнымы, кәҗәнеңме шушы имие яңадан кире җыелды. Абдуллах ибн Масуд буларны күреп, күз алдына китерегез, фақир бер балаймы, мондай халява имы,
Sütünü içip була. Үйрәт миңа шушы сүзләрне, кулларын үбә-үбә шушы сүзләрне миңа үйрәт әле ди. Аңлый хәләл икәнлеген аңлый. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям башыннан сыйпап әйтә, син булай да галим бала ди. Син булай да галим бала, мугаллим ди. Син булай да үйрәтелгән галим бала. Нәрсә белән? Аманат белән. Аманаты булган, баланың аманаты булган. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям исламны ашык иттереп сөйләй башлаган вакытта Абдуллах ибн Масуд аның янына килеп, исламны кабул итә, мусульман була һәм көннәрдән бер көнне җәмәгать шундый имтихан була. Сез бөтенегез беләсез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Кәгъбатулла янына килгән вакытта, Кур'ан-ы Кәримне укый башлаган вакытта, Курайшлар сызгыра, акыра, шакый башлыйлар иде. Кылакларына бармак тыга башлыйлар иде. Ишетмәс өчен, бер-берсенә ишеттермәс өчен. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям киләдер иде, һәм булар тавыш чыгарып, моны ишетмиләр. Ләкин инде әзрәк кенә ишеткәннәр, беләбез. Хәтта Абу Җахил дә кайбер чакта шуны мондай ишетә алмыйча, аннан Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям янына өенә барып, төнне тахаҗҗуд вакытында шуны тыңлап торадыр. Абу Җахил, Абу Суфьян һәм башка төрле мушриклар шулай йөриләр. Бирмиләр. Һәм көннәрдән бер көнне сахабалар утыралар, әйдәгез ди, бу Курайшларга Кур'ан-ы Кәримне ничектер ишеттерергә кирәк. Әгәр дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям килгәндә моңа бирмиләр, безне арабыздан кемдер барып, Кәгъбатулла янына шунда Кур'ан-ы Кәримне укырга тиеш. Кем? Әнә кем бара? Бу җиңел әйбер түгел җәмәгать. Кәгъбатулла ул бөтен Мәккә Курайшларның, безнең тел белән әйткәндә, мафиозиларның җыела торган урыны. Күз алдына китерегез, мафиозниклар җыелалар бер җирдә, иң теге самый мафиозниклар җыелышып, шунда барып, аларга Кур'ан-ы Кәримне укырга кирәк. Кем бара? Абдуллах ибн Масуд әйтә, мин барам ди, мин барам. Сахабалар әйтәләр, юк ди, синнән булмас ди. Син үзең дә заиф, синең гаиләң дә юк, көчле гаилә дә юк. Беләмез, гаилә булса, аны гаилә булган кешеләргә тимиләр. Гаиләң дә юк, сиңа булмас. Юк ди, мин барам. Валлахи ди, Аллаһ Тәгалә мине саклар. Аллаһ мине саклар ди. Һәм бара, Кәгъбатулла янына килә дә, һәм монда ниләр утыралар инде? Мафиозниклар, Курайшлар утыралар. Һәм Абдуллах ибн Масуд укый башлый. Астагфиру билlah. Ар-Рахман алламал Кур'ан, халакал инсан, алламахул баян. Аш-шамсу вал камару бихусбан, ван наджму ваш-шаджару ясджудан, вас-самаа рафаха ва вадал мизан. Укый. Рахман сурасын укый. Курайшлар беренче шок буларның. Мафиозниклар утыралар. Килде, кем исеме? Кулның анисының малайы килде монда. Көтүче. Без монда, мафиозниклар, монда бер-беребезгә сүз алыр өчен, ярыймы мин сүз әйтим әле, ярыймы әле мин бер шигырь укыйм әле, шундый хөрмәт белән баса торган җирдә, мондый мафиозниклар утырган җирдә, бу килде дә укый башлады. Шок буларның беренче. Ләкин таң калдылар. Нәрсә укый? Нинди матур сүрә укый бу? Калдылар да, берсе сорый, бу нәрсә укыйсың бу? Нинди әйберне укый? Кемдер әйтә, бу теге Мухаммад укый торган әйберне безгә укыды әле генә. Алар кылакларын жабып, тыңламаска тырышкан әйберләрне ул шуны укыды безгә ди. Һәм моны радиллаһу анху Абдуллах ибн Масудны бик каты кыйнылар. Бик каты кыйнылар, каннары ага-ага кишкә кайта сахабалар янына, һәм булар әйтәләр, менә без шуннан курыккан икта. Күрәсеңме, сине саклый торган гаиләң юк. Шулар сиңа зыян китерделәр. Абдуллах ибн Масуд нәрсә әйтә? Миңа ди, шушы мизгелдән булар тагын да җиңелрәк, тагын да түбәнрәк минем күземдә төштеләр ди. Кашан мин тафсир итәбез инде, кашан мин аларга Рахман сүрәсен укыган вакытта алар бары тик мине кыйный алдылар,
bir сүз дә әйтмей алдылар, алар минем күземдә тагын да түбән төштеләр ди. Радиаллаху ан шушы вакыттан бик нык белемгә бирелә. Ягъни бик нык белемгә бирелә, хәтта үзен турында әйтә, радиаллаху ан, мин ди Кур'ан-ы Кәримдә һәр бер аятны кайда, кашан һәм ни өчен ингәнен беләм ди. Хадислар хәбәр була, 3 хадис хәзер була, Алла бирсә, икесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям белән, берсе Гумар радиаллаху анху белән, алар бөтенесе Абдуллах ибн Масуд турында тапшырыла. Көннәрдән бер көне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям сахабалардан сырый агачтан җимеш. Һәм Абдуллах ибн Масуд шунда агач беләбез инде, кем хаҗда булган пальмалар, шул пальма өстенә менеп китеп, җимеш өстеннән менгәндә, моның балтыры ачыла, менә бу җире ачыла. Ул инде факир, мискин кеше булган өчен әз ашаган бит инде, гомер әз ашаган кеше, финик ашаган инде, анда итләр белән, ниләр белән, кафеларга барып торган кеше түгел. Бик әз ашый торган кеше һәм күп хәрәкәт итә торган кеше булгач, аның балтырлары бик зәгыйф, нечкә генә булган. Һәм кайбер сахабалар моннан җылмайдылар. Дахака дигән сүз җылмайды да, көлде дә дип тәрҗемә ителә. Без инде уйламыйбыз, көлделәр дип уйламыйбыз, җылмайдылар. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям моңа ачулана. Сез ди Абдуллах ибн Масудның аягыннан көләсезме ди? Ягъни ничкәлегеннән. Шуннан көләсезме? Аллаһ каршында бу ике аяк Ухуд тавыннан да авыррак. Ухуд тавының, біз біләбіз, аның турында хадислар бик күп. Ухуд тавының фазилаты бик зур, фазилаты, yani башка тауларга караганда Ухуд тавының, шушы Ухуд тавының авырлыгына караганда Ухуд тауы бик зур, кем булганы бар, белмим, субханаллах, берничә километр улаймы, берничә километр бик зур тау, шуннан да авыррак ди. Кыямәт көнендә мизанда авыр була торган кеше. İkinci hadis Гумар радиаллаху ан тапшыра, Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям Абу Бакр радиаллаху ан һәм мин шәүләп барабыз ди. Мәчеттә барган вакытта берәү мәчеттә Куран укый, намазда Куран укый. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям туктады. Туктады да тыңлады. Аннан соң сахабалар янына борылып әйтә: "Кем ди Куран-ы Кәримне ничек ингән килеш укысы килә икән, Абдуллах ибн Масуд кебек укысын ди." Бәйләде. Ягъни монда бик мөһим җәмәгать, бик мөһим. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенә ингән, аңа ингән бит, аңа ингән килеш Куран-ы Кәримне ул белә, ул ничек ингән, Кем менә шулай укырга тели ди, аның кебек укысын ди. Абдуллах ибн Масуд кебек укысын ди, шулай булачак. Инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямның бәясеннән соң, аның менә шу бәяләүдән соң бәлки башка җитер иде, ләкин бик матур бер хадис бар Гумар радиаллаху анху белән. Гумар радиаллаху анху бер төнне каршылалар ике караван, төнне ике караван очрашалар да, һәм беләбез инде, эй, сез кем, анда бандитлар түгелме, бер әзрәк канани бар, диалог бара, төнне опасно бит. Гумар радиаллаху анху булардан сорый: "Сез кемнәр ди, каян?" Тегеннән Абдуллах ибн Масуд әйтә: "Мин фаҗил амик" ди. Фаҗил амик ул җирак булган бер үзәнлек, ягъни җирактан. Бу җәмәгать аят белән әйтелгән. Аятта Хаҗ сурасында шул Аллаһ субхана ва тааля безгә Хаҗ турында аңлатканда әйтә: "Алар ди килерләр Хаҗга мин фаҗил амик", җирак бер, тирән бер үзәнлекләрдән килерләр, җираклардан килерләр. Кая барасыз ди? Иля бейтил атик, бурынгы бер йорт янына барабыз ди. Абдуллах ибн Масуд әйтә. Без ничек әйтерегез? Бездән сорасалар: "Сез каян?" Без Куфадан, Каян? Татарстаннан. Кая барасыз? Харам мәчетенә, Кәгъбәтулла бара. Шулай әйтерик бит, Ләкин Абдуллах ибн Масуд шушы аятлар белән җавап биргәч, Гумар радиаллаху анху әйтә: "Буларның арасында бер галим бар" ди. Болай гади кешеләр болай сөйләшмәйләр ди. Һәм әйтә: "Булардан сырагыз, булардан иң бийек Куран, иң бийек аят кайсы?"
Әл-Құрану ағзам. Һәм теге яқтан аятел курси укый башлыйлар. Стаюз билlah. Аллаху ла илаха иллаху вал хайюл қайюм илахир аят. Ахырына кадәр әйме? Узун аятны һәм шыннан да иң бүйүк аят шул, аңлыйбыз. Гумар радиллаһу анһу айта, икенче сорау бирә: Айул Qur'an al-ahkam. Иң хөкем итә торган, закон куя торган кайсы аят дип әйткәч, теге яктан укыйлар астайзу билlah. Инналлаха я'мурукум бил адли вал ихсани ва итаи зил курба ва янха анил фахшай вал мункари вал баги. Шынлыкта Аллах сезгә әмер итә гаделлек кылырга, ихсан, ягъни яхшылык кылырга һәм үзегезнең туганнарыгызга яхшы иттереп муамәлә кылырга. Һәм сезне тыя фухшлыктан, ягъни бузыклыктан, начарлыктан һәм гаделсезлектән сезне тыя ди. Аят укыла. Теге яктан аят укыдылар, шушы аятны укыйлар. Гумар радиллаһу анһу айта, кайсы аят иң бүтән әйберне үзенең иченә ала. Аят, бер аят үзенең иченә бүтән нәрсәне ала торган аят нинди дип сорагач, теге яктан астайыз билlah. Фамай я'мал мисқала зарратин хайран яра ва май я'мал мисқала зарратин шарран яра. Кем сездән зарра дигән сүз атом безнең телдә бүгенге көн белән әйткәндә. Булай элек тузан бертеге, бүгенге көндә инде хәзер зарраны атом дип әйтәләр. Кем бер атом кадәр яхшылык кыла, ул аны күрәчәк ахирәттә. Һәм кем бер атом кадәр начарлыкны кыла, ул аны күрәчәк. Ягъни бу аят үзенең иченә бүтән нәрсәне ала. Шулай җавап бирә. Гумар радиллаһу анһу әйтә, кайсы Qur'an иң куркыта торган? Куркыта торган аят кайсысы? Куркыта торган. Һәм Абдуллаһ ибн Масуд тегеннән укый астайзу билlah. Лайса би аманикум ва ла амани ахлил китаб ман я'мал су'ан юджза бихи ва ла яджиду лаху мин дуниллахи валиян ва ла насира. Монда азрак тарих кирәк. Аятның тафсирын карар кирәк. Аятның тафсирында шулай була. Мусульманнар христианнар белән монигә керделәр. Мунакашага керделәр. Кайсы дин яхшырак? Христианнар әйтәләр, или христианнар, или яһудилар булган, безнең пәйгамбәр иртәрәк килде, безнең динебез иртәрәк булды, шуның өчен без яхшырак. Мусульманнар әйтәләр, юк ди, безнең пәйгамбәр соңрак килде, һәм безнең китабыбыз бүтән вакытка бирелгән, шуның өчен безнең динебез яхшырак. Шундый ни бара? Спор. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы аятны индерә. Сезнең өметләрегез һәм китап әһелләре өметләре бер нәрсә түгел ди. Әгәр дә кемдер начарлык кыла икән, ул аның өчен җәза бирәчәк, ул аның өчен җәза алачак, һәм аңа Аллаһтан башка бер нинди дә химаяче, бер нинди дә ярдәм итүче булмас. Карагыз. Тафсир, әйме? Абдуллаһ ибн Масуд шушы аятның вакыясын белеп, сәбәбе нузулны белеп, аннан соң шундый нәтиҗә чыгара. Иң куркыта торган аят. Аны без тафсирсез укысак, җәмәгать, аны нәрсә белән куркыта аңламыйбыз, әйме? Әйткән, әйме? Начарлык эшләсәң, җәзасын күрәсең. Без аны көн сайын әйтәбез сезнең белән. Шулаймы? Балаларга, күршеләргә, үзебезгә көн сайын әйтәбез. Начарлыкны кыласың икән, җәзаны күрәсең. Ләкин аятның мухим кая, кашан һәм ни өчен ингәнен. Сез мусульманнар, үзегезнең динегез белән алданмагыз. Нәрсә эшләсәгез, начарлык эшләсәгез, аның җәзасын күрәчәксез ди Аллаһ Тәгалә. Гумар радиллаһу анһу тагын сорау бирә. Кайсы аят иң өмет бирә торган аят? Өмет бирә торган аят кайсы? Абдуллаһ ибн Масуд теге яктан укый. Астайзу билlah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Аятта Аллах Тәала әйтә: "Син әйт, минем кылларыма, кешеләргә әйт, кайсылар үзләренең җаннарына, үзләренең нәфесләренә зыян китергәннәренә әйт, Аллаһның рәхмәтеннән өмет үзмәсеннәр. Аллаһ Тәала бөтен гөнаһларны гафу итә." Шушы аят иң өмет бирә торган аят. Шушы мизгелдә Гумар радиллаһу анһу әйтә, аларның арасында Абдуллах ибн Масуд бар ди. Монда утырып бу караванда. Сорыйлар: "Сезнең арагызда бармы Абдуллах ибн Масуд?" Бар диләр. Валлаһи бар. Ягъни шушындый дәрәҗәгә ирешү Гумар радиллаһу анһу кем икәнлеген искә төшерегез. Гумар радиллаһу анһу әйтә: "Булай дөньяда бер генә кеше җавап бирә ала." Дәрәҗә. Абдуллах ибн Масудның дәрәҗәсе. Абдуллах ибн Масудның тарихыннан без сезнең белән берничә нәтиҗә чыгарырбыз. Үзебезгә тормышта безгә нинди нәтиҗә алырга кирәк? Беренчесе, без мусульманнар әманәтле булырга тиешбез. Әйтелде икән, әйтте икән, безгә әманәт тапшырылды икән, без шулай булырга тиеш. Муъмин дигән сүз тамырдаш, әмин дигән сүз белән. Муъмин, әмин тамырдашлар. Мин муъмин икән, димәк, мин әманәтле. Беренче, ягъни исламның төсе, исламның төсмере. Икенчедән, шушы Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу бала эчендә булган менә бу сыйфатны күрү белән әйтте: "Син муаллим, син инде өйрәтелгәнсең, булды, син инде галим кеше", ягъни шушы вакытта, әйме? Һәм менә бу галимлек, әйме, менә шушы әманәтлек белән Аллаһ субхана ва тааля Абдуллах ибн Масудка тагында зуррак ишекләрне ача. Ягъни әгәр дә ул әминсез булса иде, әманәтсез булса иде, мәгез ишегез сөтне, әйме, ана, хәзер савабыз 500 сумга сатам сезгә, әйме? Әманәтсез булса иде, алай булмас иде. Өченче, шушы халәттән Абдуллах ибн Масуд әйттек, әйме? Менә бу халәттән бүйек кеше урынына, бүйек кеше җәмәгать. Никадәр бүйек аңлыйбыз. Biz һаман да китапларда Абдуллах ибн Масуд булай өйрәтте. Абдуллах ибн Масуд шушы үзебезнең мәзһәбебездә гел шуңа кайта бөтен сораулар. Әйтәбез, менә шушы биеклеккә тырышлык белән иреште. Мухим җәмәгать. Без сезнең белән бүген сентябрь, октябрьдә иншалла, бераздан октябрь була. Укулар башлана бөтен мәчетләрдә. Бу мәчеттә үзебезнең мәчеттә дәресләр була, башка мәчетләрдә дәресләр була. Шушы дәресләргә сезнең тырышлык кирәк. Әгәр дә без шушындый карас, шушындый дин, әйме, көтүшедән, мискин бер көтүшедән бүйек бер кешене бар, бүйек кешене, ул шул кадәр бүйек ки, хәтта әйтергә мөмкин теге дөньяны үзгәрткән кешеләрнең анда, мәсәлән, 100-200 кеше арасында Абдуллах ибн Масуд була. Бу дөньяны үзгәртеп куйган кешеләрнең арасында Абдуллах ибн Масуд. Каян башлады, кая килде, нәрсә белән? Тырышлык белән, җәмәгать. Бер дә әйтмәде бит: "Әй, мин көтүче инде, ярар, мин гомер буе көтөрмен. Миңа шушы ризык булса җиткән, минем балаларыма сөт булса, минем балаларымның яшәргә урын булса, миңа җиткән" дип әйтмәгән бит. Тырышып, үзен үзгәрткән бүйек кеше булган һәм 4 иң мөһим шулай ук Аллаһ каршында без никадәр загыйф булсак та, тәнебез белән, малыбыз белән, акчабыз белән, урыныбыз белән загыйф булсак та, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, шушы 2 ничкә аяк Аллаһ каршында Ухуд тауыннан да авыррак. Безнең авырлык бу дөньяда һәм ахирәттә белем белән җәмәгать. Белемне алырга кирәк. Барыгызны да чакырам.
шушы яңа уку юлы башланды. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның сүннәтенә ирешергә, шушы билим алу сүннәтенә, сахабаларның гамәлләренә ирешергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, барыбызга да язсын. Альхамдулиллах, альхамдулиллах.